Хәдистә җырлау йөрәктә икейөзлелек тудыра диелгән. Тормышта җырлау һәм шул ук вакытта дини чараларда катнашу, аларны алып бару, үзара ничек чагышуын без алып баручы һәм җырчы Сөмбел Билаловадан сорашырбыз. Без башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Сөмбел, исәнмесез? Әссәламу алейкум. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Менә башлап җибәргән сораудан тагын шуны бирәсе килә, үзара менә шушы конфликтны ничек хәл иттегез, менә шушы каршылыкны? Бүген сезнең тапшыруыма килгәнемә бик шатмын, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәм инде турыдан-туры шундый сорау бирдегез, хәтта әзрәк югалып та калдым. Бу сорау турында мин узак еллар буена инде үземдә уйлап киләм. Ләкин иң беренче без Россия Федерациясендә яшибез. Әлбәттә без динебезне дә хөрмәт итәбез. Мин хәзер үзем турында әйтәсем килә. Ләкин тулысынча мин инде менә көн саен булай яулыктан йөрмим. Кызганыч, әле 5 тапкыр намаз укымыйм әлеге вакытта, ләкин барыбер мин дуалар өйрәнәм, өйрәнергә тырышам, инде кичкенә вакытта дәваним, өйрәткән дуаларны да хәтерлим. Мәчеткә йөрергә тырышам. Көн саен булмаса да ул ниндидер ниндидер авыр чакларда, шундый чакта бит инде кеше иң беренче, мин менә үзем иң беренче мәчеткә барам, дуаларымны искә алам. Һәм җыр мәсьәләсендә дә мин үземне ниндидер начарлык эшлим дип хис итмим. Чөнки мин яхшы мәгънәле җырларга тырышам. Минем киемнәрем анда ниндидер ачык киемнәр түгел. Һәм шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә? Тулысынча диннең бөтен кануннарын үтәп килмәгәч, әлбәттә инде мин кайчан булса да менә яулыктан йөри башласам, гел намазга күчсәм, ул вакытта мин сәхнәгә чыкмамын дип уйлыйм. Әгәр дә шундый вакыт килеп җитсә. Тик шулай да синең җырларың начарлыкка өндәми, иң мөһиме шул. Юк, әлбәттә, минем күңелем чиста һәм мин шушы яхшылыкны китерәсем килә сәхнәдән дә. Һәм кешеләргә дә ниндидер, без бит барыбер җырчылар, әлбәттә безгә кешеләр карыйлар, тыңлыйлар һәм бары тик яхшылык кына китерсәк, ниндидер яхшы мәгънәле җырлар булса, матур сүзләр сөйләсәк, матур шигырьләр сөйләсәк, минемчә инде моның бер гынахы да булырга тиеш түгел дип уйлыйм инде мин. Өметләнәм шулай дип. Инде дини бәйрәмнәргә, дини чараларга килгәндә, мине шушы бәйрәмнәргә чакыра башлагач, мин бик шатландым. Бу минем өчен зур горурлык. Мин ул бәйрәмнәргә, ул чараларга аеруча әзерләнәм. Минем үзем өчен дә ул бик күп нәрсә яңалык. Минем өчен дә ниндидер тагын да ниндидер дәрес, минем өчен дә бик зур дәрес. Һәм алга таба да андый чараларда катнашасым килә, чөнки минем үземнең дә ничектер күңелем, йөрәгем ял итә ул андый чараларда. Һәм менә инде иң зурсын әйтеп үтәсем килә, ул быел республика ифтары булды. Хатын-кызлар ифтарын мин алып бардым. Һәм менә шушы ифтардагы иң беренче минутны мин бер кашан да онытмыйм. Чөнки мин карадым менә аска, анда 5000 хатын-кыз. Алар арасында мин дә бар. Алар арасында мин, һәм мин хәзер аларга үземнең сүзләрне әйтергә тиеш. Һәм мин хәтердә авызымны ачып беренче сүзне әйтә алмыйм. Шуның хәтле шушы каушау килде. Һәм ул вакытта инде әлбәттә миңа дуга ярдәм итте. Мин шул белгән дугаларымны укыдым да Аллага тапшырып, шушы сүзләрне әйтә башладым. Һәм шуннан соң ул чара бик шундый матур узды, бик күп кешеләр инде шундый әйбәт алып бардың диделәр. Һәм үзем дә шундый рәхәтлек алдым. Әлбәттә, ничек инде анардан
юк дип әйтәсең. Чакыргач, әлбәттә, мин аны булдыра алгач, мин бәхетлемен генә. Аллага шөкер. Тагын менә шушы республика ифтарында мин дә бар идем, мин дә шаһит булдым, субханалла. Бик яхшы алып бардың чыннан да, Алла Тәгалә да уңышлар. Тагын шушы дини чаралардан нинди чараларны әйтеп китәр идең? Ялгышмасам, Мәскәү каласында да алып барасың. Мәскәүдә инде Аллага шөкер соңгы елларда дини чаралары бик күп. Корбан ашлары да уздыралар. Хәтта аерым гаиләләр үзләрендә, өйләрендә дә уздыралар зурлап. Инде аерым кешеләр шул ниндидер кафеларда, рестораннарда артистлар чакырып, алып баручылар чакырып, шулай итеп матур итеп уздыралар корбан ашлары, гаит ашлары. Шунда иң беренче чара шул Мәскәү өлкәсендә булды минем. Һәм иң беренчесе шулай ук хәтеремдә. Иң беренчесе Мәскәү өлкәсенең бер шәһәрендә узды. Аннары инде 3 ел рәттән без аларның шушы бөтен дини бәйрәмнәренә барып йөрдек. Шулай ук ул 5000 кеше булмаса да, анда бер 100 кеше булса да, ул барыбер шундый җаваплы эш. Мин анда да бик әзерләнеп, ниндидер дин буенча да мин үземә ниндидер яңа әйберләр укып бара идем. Әлбәттә, җырларны да без бөтен җырларны да җырлап булмый, андый чараларда җырларны да инде сайлап кына. Дини җырлар, халык җырлары, әлбәттә, халык җырларын да җырласаң, минемчә инде килешәдер андый чараларда. Шуңа күрә аларга да инде менә Мәскәү шәһәрендә, Мәскәү өлкәсендә шундый шулай чакыра башлаган кешеләргә инде шулай ук рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алардан барсы да башланды. Һәм хәзер дә инде шулай ук менә Коръән зур инде бөтен дөнья Коръән фестивале дип аталды, мин хәзер хәтерләмим. Шушы чараны да алып барырга туры килде миңа былтыр. Мәскәүдә, анда инде 5000 түгел, анда тагын да күбрәк кеше җыелган инде бөтен дөньядан. Иң матур шул Коръән уку буенча конкурс иде ул. Анда да менә Аллага шөкер матур итеп алып барырга насыйп булды. Менә быел да бәлки чакырырлар. Көтәбез, субханалла. Мәскәү дигәннән, син бит үзең Мәскәүдә бер ара яшәдең, 6 еллапмы? Менә шулай чит төбәктә татарлардан күпмедер дәрәҗәдә еракта яшәгәндә милли үзаң артты дип уйлыйсыңмы? Ниндидер менә миллилек хисе, туганлык хисе арткан кебек булдымы? 100%. Минемчә ул миндә ул 100% артты. Ул булай да минем көчле иде. Ләкин Мәскәүгә киткәч инде тагын да көчәйде. Ләкин менә әйтәсем килә, Мәскәүдә мин үземне татарлардан ерак яшәдем дип әйтә алмыйм. Шулай да инде Татарстан ул инде татар иле. Менә Мәскәү күпмедер, шуңа күрә мин сорау биргәндә әйттем, күпмедер дәрәҗәдә татарлардан читтә дип. Юк, анда чыннан да инде менә хәтерлим 5 ел узгач шулай дусларым белән сөйләшеп утырам да. Ничек син дусларың турында сорыйлар инде Мәскәүдә, кемнәр белән аралашасың? Ышанмассыз да инде, ләкин минем шушы 5-6 ел эчендә дусларым барысы да диярлек татарлар. Минем барлык аралашкан кешеләрем, бөтен бәйрәмнәр, чаралар, бөтенесе дә татарлар белән бәйле булып чыкты. Мин аны ничектер үз-үзеннән килеп чыкты ул. Мин барлык Мин националист түгел, мин барлык милләт кешеләренә дә хөрмәт белән карыйм, ләкин Аллага шөкер татар җанлыгым белән шулай ук карарланам, һәм Мәскәүдә ул тагын да көчәйде. Һәм инде татарлар, Аллага шөкер, барыгыз да беләсез, Мәскәүдә бик күп татарлар яши, һәм бик актив яшиләр, бик дус яшиләр, бик күп чаралар, концертлар, театрлар, яшьләр җыелалар. Хәтта менә яшьләр өчен чаралар кайвакытта мин караган идем. Казаннан да күбрәк Мәскәүдә. Атна саен берәр анда чара, берәр кызыклы чара. Һәм инде безнең тулы вәкаләтле вәкиллегебез дә бик шундый нык эшләп килә. Алар да бик зур эш алып баралар бу мәсьәләдә. Алар белән дә эш иттем инде шул елларны. Хәзер дә Аллага шөкер дус булып яшибез. Гомумән шушы Мәскәүдә яшәгән 5-6 ел минем тормышыма бик күп әйбәт кешеләр алып килде. Әйбәт дуслар. Һәм Мәскәүгә инде мин шулай ук өймә кебек барам хәзер, ничектер еракка барган кебек
та түгел. Нинди вакытта гына килсәм, төнлә килсәм дә, иртүк килсәм дә, мине көтеп торган анда каршыла торган кешеләрем бар, Аллага шөкер, аларга да бик зур рәхмәт. Һәм шуңа күрә Мәскәү минем өчен шулай ук өйем, татар өйем дип әйтергә кирәк. Чөнки мин Мәскәүне иң беренче татар яши торган шәһәр буларак беләм. Шулай да кире Казанга кайтуыңның серен белергә мөмкинме, кызыксынырга? Инде минем Мәскәүгә китүемнең дә, кайтуымның да иң төп сәбәбе ул минем Киевгә чыгып китүем иде. Мин гомумән Казанны бер кашан да Казаннан китмәм дип уйлаган идем. Хәтта мин бит инде Мәскәүгә икенче тапкыр киттем булып чыкты. Чөнки мин 2006 елда анда бер елга укуга, безне стажировкага җибәргәннәр иде. Һәм ул вакытта 2006 елда мин Мәскәүдән киткәндә бүтән бер кашан да килмим дип киткән идем. Чөнки ничектер бик авыр булды миңа ул вакытта. Теге үзең генә булгангамы инде, белмим. Шулай насыйп булды, 4 елдан соң 2010 елда мин яңадан шулай инде Мәскәүгә яшәргә киттем. Инде шулай килеп чыкты, мин гаиләм бик үк ничек дип әйтим икән инде. Гаиләдә үзгәрешләр булып чыкты һәм инде без хәзер без ирем белән аерылышырга булдык һәм мин озак уйладым. Мәскәүдә калыйм микән, Казанга кайтыйм микән дип. Аннары бер ел хәтта әле уйлап яшәдем Мәскәүдә. Ләкин бөтен яктан уйладым да, менә хәтта Мәскәүдә яшәгән дәврдә дә, менә шушы 5 ел эчендә, 5-6 ел эчендә дә мин һәр вакытта да гомумән Казанга бик еш кайтып йөрдем инде. Минем әтием монда, туганнарым монда. Барыбер өйгә кайткан кебек. Өйгә кайтам дип әйтә идем. Менә теге Мәскәүгә килгәндә өйгә барам, өйгә кайтам димим, менә Казанга кайтканда мин өйгә кайтам дип әйтә идем. Ул барыбер минемчә инде ничектер теге Мәскәүдә син кунак кына, минем шушы кунак хисе бетмәде. Хәтта анда үз йортыбыз да булды, үз өебез дә. Мин анда яшәдем, ләкин барыбер ул минем өчен ничектер өем төсле түгел иде. Шуңа күрә мин уйладым да, әйтәм, Казанда яшәп, Мәскәүгә эшкә килеп йөрергә шулай миңа җайлырак, уңайлырак, рәхәтрәк булыр дип карар кылдым. Шуңа күрә бөтен әйберләрем әле озак вакытта Мәскәүдә булды әле минем арттан озак анда дуслар белән кайтып йөрделәр алар. То бер машина килә, шунда килә минем әйберләрем. Ләкин Казанда мин үземне чын-чыннан Казан кешесе дип хис итәм һәм Казанда миңа бик рәхәт. Гомумән мин уйлыйм, Казан ул яшәү өчен иң уңайлы шәһәрләрнең берсе дип уйлыйм мин. Мәскәүдә әлбәттә кызык, ләкин анда менә миңа берничә көнгә, бер атнага, хәтта бер айга барып торсаң да, шул миңа җитә. Шул җитә. Мин бөтен Мәскәүнең рәхәтлеген күреп кайтам, ләкин Казанымны әлбәттә яратам һәм монда яшәргә телим. Аңлашылды. Димәк, Мәскәү сине алып баручы буларак та ачты. Дини чаралар алып баручы гына түгел, гомумән алып баручы буларак син нәкъ менә Мәскәүдә эшли башладың шулай. Иң беренче хәтта минем менә шундый бәйрәмнәрем алып баручы буларак инде менә мине Мәскәүдә чакырдылар. Ул инде шулай минем Гүзәлия исемле җырчыбызны без барыбыз да беләбез, автор җырчы. Һәм аның белән танышып, шул аның белән ул миңа иң беренче тәкъдим итте. Нишләп соң син, мин теге җырлап йөрдем инде, теге бәйрәмнәрдә, чараларда. Ник син алып бармыйсың дип миңа сорау бирде дә, мин белмим. Бәлки алып барып карарга кирәктер. Башламыйча белеп булмый. Шуңа күрә инде аның белән башлап җибәрдек. Менә Аллага шөкер, әлеге көнгә хәтле шулай кеше сөйләп, кеше күреп, чакыралар,
Безнең төркем белән дә без шулай эшлибез. Мин алып барам, җырлыйм, тагын Гүзәлия үзе җырлый. Безнең анда гармунчыбыз да бар. Шулай итеп, матур итеп эшләп киләбез. Хәзер дә хәләл туйлар, никахлар да алып туйлар, барасызмы? әлбәттә, никахлар алып барабыз. Никахларны хәзер менә Казанда да бик матур итеп уздыралар. Казанда да Аллаһка шөкер эшләп киләбез. Аннан соң бик еш без сине хәйрия концертларында күрәбез. Гадәттә халыкта яхшылык эшлә дә суга сал диләр бит. Менә синеңчә ничек? Без шушы изгелек эшләгәнебезне кешегә рекламаларга тиешбезме? Бәлки менә күреп кешеләр күбрәк иярер безнең шушы изге эшебезгә. Әллә инде моны мактану итеп кабул итүләре бар дип без моны сөйләмәскә тиешбезме? Ничек синеңчә? Мин күп хәйрия эшемне бер кешегә әйтмичә генә эшлим. Шуңа күрә аны бер кеше дә белми. Һәм ул әлбәттә аның белән ул мактанырлык эш, нишләп аның белән мактанмаска, әгәр дә син андый эшне эшлисең килә икән, ниме? Эшли аласың икән. Әлбәттә, әйтәм, күп эшне инде тыныч кына мин уйлыйм, мин дә безнең күп артистларыбыз да андый эшне бик күп алып баралар. Һәм бөтенесе турында да сөйләмиләр. Ә инде шулай теге зурлап зур чараларда катнашырга шулай ук миңа шалтыраткан сайын мин әгәр дә вакытым бар икән, мин һичшиксез ризалашам. Чөнки ул бары тик файдага гына. Без гомумән конкретно ниндидер төгәлдидер балаларгамы, кешеләргәме булышабыз. Без беләбез кемгә без булышабыз. Без беләбез күпме, мәсәлән, күпме без булышканыбызны да беләбез, чөнки барысында безгә аннары безгә оештыручылар әйтәләр, без аны халыкка да җиткерәбез. Нишләп ул бит теге чыннан да кеше иярсен дип тә эшлибез без аны. Кеше күбрәк ана игътибар итсен дип эшлибез. Әлбәттә, без аңа реклама ясамасак, безгә бит залыбызга кеше дә безгә бит кеше тутырырга кирәк. Без шуңа күрә рекламасыз да булмый. Минемчә, хәйрия концертлары, хәйрия эше бүгенге көндә шундый актив барганның бернинди начарлыгы да юк. Ул бары тик әйбәткә генә без чын күңелебездән кешеләргә булышмакчы булабыз һәм безгә карап, әгәр дә кемнеңдер тагын да шундый теләге туа икән, әлбәттә без барсы да әйбәткә генә. Димәк, сез максатыгызга ирешкәнсез дигәнсез. Инде иң беренче әлбәттә теге балаларга булышабыз инде. Аларга да файдасы тисә инде зур шатлык барыбызга да. Шулай һәм бик зур савап. Рәхмәт, без сөйләшүебезне бераздан дәвам итәрбез. Әлегә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Беренчедән, мөселманнар сөйләшкән вакытта, һәр вакытта да шул ук сәлам сүзеннән башларга тиеш. Изгелек, хәерлелек теләү. Сөйләгән вакытта инде дини терминнарны кушып сөйләсәләр хәерлерәк. Мәсәлән, шул ук хәйр сүзе бар бит инде. Хәерле булсын. Анда Коръән терминнары, дини терминнар, мәсәлән, Аллаһ теләсә, иншааллах, субханаллах, гүзәл дип әйтәләр бит инде. Бигрәк матур инде, ләкин субханаллаһын әйтми, машаллаһын әйтми. Ягъни, менә шушындый терминнарны, дини терминнарны кушса хәерлерәк. Күз дә тими кешегә. Бәрәкәте дә була, сәгадәте дә була. Ислам терминнарын куллану хәерле, чөнки Коръән Кәрим Аллаһ Тәгаләнең сүзе һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өйрәткән сөннәте буенча аралашу кирәктер безгә. Сөйләшкән вакытта кешеләр бик тиз сөйләшергә тиеш түгел, ул әдәпсезлекнең бер төре дип әйтергә кирәк. Чөнки тыңлаучы, сине тыңлаган кеше аңларга тиеш син нәрсә сөйләгәнеңне. Кай вакытта сөйлиләр? Нәрсә сөйләде? Ник сөйләде? Ник килдем мин монда дип кешенең күңеле төшеп китәргә мөмкин. Шул ук җомга намазы вакытында, җомга вагазы сөйләгән вакытта, әгәр дә имам та сөйли башласа, тиз генә халык аңламый нәрсә сөйләгәнне. Иманында ныгымый, рухи яктан да көч алмый үзенә, акыл яктан да гыйлем алмый, насихат алып китә алмый. Әлбәттә, күңеле төшеп китәник монда килдем микән дип күңеле төшәргә мөмкин. Һәм инде шулай ук Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөйләшкәндә дә һәр вакытта аның сөйләме ачык иде. Менә әйтергә кирәк, йөрәккә кирип аңларлык дәрәҗәдә иде. Ул
ашыгып сөйләмидер иде, артык әкрен дә сөйләмидер иде. Уртача кирәк дип әйтергә кирәк. Сөйләгән вакытта артык кыланып сөйләмәскә кирәк, матур итеп. Красноречие диләр бит инде. Артык матур итеп, артык кыланып сөйләргә кирәкми, чөнки кеше моннан бизә. Монда тәкәбберлек хисләре дә барлыкка килергә мөмкин. Кешене үзенне әллә кемгә саный башларга мөмкин. Шулай бит инде, Алла сакласын. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә хадисе бар, артык матур айткан сөйләмне Аллаһ яратмый ди. Артыгы белән кыланып инде. Дөрестән дә бу моның менә шушы гамәле монда әйтелгән сыер теленә охшап кала дип әйткән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе бу. Сезгә китаптан карап укыйм, теге каян алган микән бу хәзрәт дип әйтмәсеннәр өчен. Чыннан да сөйләгән вакытта кеше русча әйтмешли теге умеренно сөйләргә тиеш, уртача, ашыкмыйча гына, матур гына, кеше аңлаешлы итеп. Сөйләшкән вакытта жаргон сүзләрен кулланмаска. Сүгенү сүзләрен бигрәк тә. Бар шундый кешеләр өч сүзнең икесе сүгенү инде аларның. Яши алмыйлар инде сүгенү сүз. Бу әдәпсезлек һәм мунафикларның галәмәте дип әйтәсе килә. Мунафиклар һәм инде имансызлар шушылай итеп сөйләшә. Жаргон кулланып, яки менә шушы урам жаргоннарын куллану әлбәттә бездә ул тыела, ярамый. Һәм инде тагын бер әдәпне әйтеп китәсем килә. Сөйләмне сөйләгән вакытта кеше нәрсә сөйләгәнен аңларга тиеш уже. Теге белмиме, беләме, аңлыймы, аңламыймы сөйләргә тиеш түгел кеше. Кеше сөйләргә тиеш. Нәрсәне аңлый, нәрсәне белә. Белмәгәнне сөйләсә, аңламаганны сөйләсә, кешегә әлбәттә ул йөрәгенә ярамаячак, ул үпкәләргә мөмкин. Кеше сөйләмнең башында нәрсә сөйләгәнен, ахырында нәрсә сөйләгәнен үлчәп алдан сөйләргә тиеш, инде югалып калмаска тиеш. Һәм инде бик кыска да сөйләргә кирәкми, һәм бик озын да сөйләмәскә кирәк. Кеше теге сөйли башлаганда тиз генә сөйләде дә, хоп, нәрсә сөйләде, аңламый да калдык. Артык сөйли башласа, бигрәк артык сөйли бу. Кайчан бетә микән дигән сүз булырга тиеш түгел. Уртача. Мәсәлән, бүгенге көндә кеше күпме тыңлый ала? 45 минут. Максимум, шулай бит инде. 45 минут күпме тыңлый ала, шул кадәр кешегә мәсәлән дәрес биргәндә дә 45 минут итеп дәресме, вагазмы сөйләргә кирәк. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең пара дигән нәрсә бар, анда сәгать ярым сөйлиләр, башката, кеше тыңлыйсы килми. Әмма ләкин барыбер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе буенча без инде уртача булырга тиеш. Уртача. Әлбәттә, сөйләгән вакытта ниндидер бер шигырьләр, бәйтләр, бәлки ниндидер бер мәкалләр кулланырга була. Чөнки Али ибн Абу Талиб радиллаһу анһу шундый матур сүз әйтеп калдырган. Йөрәк тә кешенең тәне кебек арадый. Шуңа күрә йөрәгегезне кызыклы мәкалләр, сөйләмнәр һәм төрле менә шушы мәзәк турында әйтмәгән. Мондай мәзәк турында сүз юк. Мәкалләр, шигырьләр менә шундый нәрсә белән йөрәгегезне ял иттерегез дигән. Йөрәк тә бит инде мохтаҗ, әзрәк булса да ял итәргә. Тагын бер мәсьәлә сөйләгән кеше тыңлаучыларга карап сөйләргә тиеш. Тыңлаучылар сөйләүчегә карап игътибар белән тыңларга тиеш дип әйтәсе килә инде. Игътибарын аларга җәлеп итәргә тиеш. Шул вакытта гына алар бер-берсен аңлый алырлар ди. Имам Әл-Газали үзенең бер китабында Ихя улумуд-дин дип атала. Кеше белән аралашканда теге шаян сүзләрендә кулланырга ярый. Әлбәттә, менә бу сөйләм бик кызыклы булсын, кешеләр әзрәк сине тыңлап, әзрәк теге көлеп тә алырга була, әзрәк шаярып та алырга була. Ләкин бу шаярулар хакыйкатьтән ерак булырга тиеш түгел. Ягъни хакыйкать белән, дөрестлек белән шаярырга тиеш. Ягъни уйлап чыгарылган ниндидер бер әкият булырга тиеш түгел ул. Ягъни ниндидер бер тормыш вакыйгатында булган хәл мәсәлән.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir vakit şunday turmuşuna şunday vakıgası bolgan bir ebi kildi de ey Rasulullah meni bir daga kıl dedi. Ebiler cennetke kirmey degen Peygamber şayarıp tege көңілі түшкенде бұрылып кеткен. Аны Абу Бакр тоқтатаны елесің дей. Міне Пeygamberimizden cennetini сұраған едім, әбилер кірмейді. Дұрыстан да әбилер болмайанда, бүтін кіші яш болады. Қартлар болмайанда ұрады. Шаңа көре анда шундыйтыр шаярулар бар, қайда шыннан да хақиқат білән, дұрыслық білән бәйлі. Әмма ләкин уйлап шығарып те кішілерін күлдірір үшін генә бұл шаярулар, бұл түрлі шаярулар тыйыла бізде. Қызғаныш деп әйтергә тіләүшілер бардыр, қызғаныш деп, әмма ләкин шулай. Әгәр дә син хақиқат белән дин күзлегеннән, әхлак күзлегеннән ниндидер бер мисал китереп, әзрәк шаярып алсаң, бу дөрес. Әмма ләкин әнә шул анекдот яки мәзәк безнеңчә алар әлбәттә тыела. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта җырчы, алып баручы Сөмбел Билалова. Сөмбел, гадәттә, кеше иҗатта үзенең рухи дөньясын ача диләр. Синең Сайра Былбыл клибын караганнан соң, ничектер син башка яктан ачылдың миңа калса тамашачыга, менә шулай авыл җирлегендә милли киемнәрдән төшү идеясы кемгә килде? Һәм гомумән бу кичкенә вакытта авылга кайтып йөргән хатирәләрне искә төшерү өчен идеме, ничектер каян килде менә шу идея? Авылга килгәндә, инде әлбәттә мин теге шәһәр кызы булсам да, җәйләрен инде авылга кайтып йөри идем. Безне 3 айга стабильно ел сайын дәвәтиләр янына илтеп куялар иде. Һәм инде 30 августта барып алалар идем. Но туган көнгә килеп китәләр иде ниләр. Минем туган көнем җәй көне. Шуңа күрә инде туган көнгә һәр вакытта көтә идек. Авылны бик ярата идем. Һәм хәзер менә әле күптән түгел генә шулай әни белән дә уйлап утырдым. Әнем әйтәм, берәр авыл табыйк әле, берничә көнгә. Туганнарны балап чыгыйк әле, кем безнең авылда тора, менә шундый теге балачактагы авылда кебек. Шундый авылга кайтып, берничә көн торып китәсе килә. Ләкин инде менә дәваниләр хәзер юк. Шуңа күрә әзрәк проблема тудыра ул бу мәсьәлә. Һәм инде уйлап утырдым, әйтәм, туганнар бар бит инде авылда. Бар берәрсенә шулай кунак булып китергә берничә көнгә. Чөнки чыннан да сагындыра. Авыл сагындыра. Инде бу клипка килгәндә шулай әйтәсем килә, мин татар биюләрен бик яратам, балачактан бирле. Татар костюмнарын, безнең хәтта инде мәктәптән, 1нче класстан безнең ансамбль бар иде, безнең укытучыбыз, менә теге башлангыч класс укытучысы безнең бөтен класстан зур ансамбль ясаган иде. Бөтен бездә татар костюмнары, без авылагы дигән зур теге театрализованный ниндидер анда бәйрәм дә ясаган идек, биеп, җырлап, конкурсларда йөреп, һәм шушы менә татар биюенә, татар костюмына мәхәббәт шушы балачактан инде минем килә. Мин гомумән татар көе ишетсәм тыныч кына утыра алмыйм, һәр вакытта да биим. Клип менә шундый җыр барлыкка килде дә, әйтәм, һичшиксез шундый клип инде күптән идеясы бар иде, шундый татар костюмнарында биеп, җырлап төшерәсе килгән иде. Җыр гына ничектер туры килә торган җыр юк иде. Инде менә Сайра Былбылны ишеттем дә, без инде аны яздырдык, ясадык. Әйтәм, бу килешә дип уйладым. Анда инде тагын бер үзенчәлеге ул клипның минем гаиләм бар анда. Анда минем әнием төште. Анда минем бер туган апам төште. Анда минем шулай ук бер туган апамның кем дип әйтте, кайын сеңлесе була инде, ул кайын сеңлесе төште. Аннары минем апамның кызы, кичкенә кызы, анда кичкенә кыз йөгереп йөри, шул ул минем апамның кызы. Әтине генә төшереп булмады. Әти мине бик җитди кеше, анда әйберләр яратмый, ул гомумән концертларга да йөрми. Ул мине хәтта сәхнәдә дә берничә тапкыр күргәндер тормышында. Ну, шулай, шундый минем әтием. Телевизордан карый. Телевизордан карый, телевизордан карый.
Шулай иттереп, шушы клипны төшерергә булды. Һәм инде авыллар шын авыл булмаса да инде барбы шундый безнең хәзер бик күп инде авылга интерьер, шундый комплексны таптык. Һәм минемчә, мин ул клипта гомумән үзем шундый эшләмәдем, ял итеп төшердек без аны рәхәтләндереп, һәм миңа аның инде нәтиҗәсе дә бик ошады. Хәзер дә инде ул клипны яратып карыйм. Һәм бик күп кешеләрнең дә күңеленә якын килде ул клип, хуш килде. Инде бик күп мактап та яздылар. Шуңа күрә, минемчә, һәр җырчының, татар җырчысының андый клип булырга тиештер дип уйлыйм мин. Миндә ул бар, Аллага шөкер. Сөмбел, әби бабаларың тәрбиясе синең өчен нинди булды? Гомумән, кеше өчен аның тамырлары мөһим нәрсәме ул? Әлбәттә. Мөһим инде, мин дәваниләремне искә төшергән идем инде. Зур тәрбия алдык без. Бүтән теге минем апам да, бүтән ике туганнарыбыз белән җәй буе шулай бергә уйнап, безгә дәваниләребезнең тәрбиясе бик зур булды дип әйтәсем килә. Икенчедән хезмәт. Авылда эш бетмидер кайчан. Минем дәванием әзрәк безне жәлли иде, конечно. Дәвани бик эшләтми иде. Ләкин барыбер инде, әлбәттә, теге савытлар да җуайдык, анда теге сепаратлар җуайдык. Идәннәрне җуайдык, булышайдык инде дәваниләргә. Чибиләр, каз бәбкәләре, караулар, инде алар әлбәттә хәзер дә истә, сагындыра. Һәм дәванинең без күбрәк шул әни ягында кунак итә идек җәйләрен. Дәванинең кайбер сүзләре, бик күп сүзләре дә хәзер дә минем хәтеремдә. Иң беренче инде ул, әлбәттә, иң беренче дугаларны дәвани өйрәтте. Ул дугаларны ничек шулай гомергә онытылмый икән? 5-6 яшьтә өйрәнгән әйберләр. Чөнки без аларны һәр даим кабатлап торабыз. Ну, менә хәзер бит алай теге өйрәнергә утырасың, авыррак хәзер алай теге җиңел менә өйрәнелми шул балачактагы кебек. Бәлки менә дәван өйрәткәнгә шулай җиңел булгандыр. Аннан соң миңа калса, синең телеңнең шулай камил булуы да нәкъ менә авылда, каникул вакытында авылда торуың сәбәп. Ансы да бардыр, ләкин мин татар гимназиясендә дә укыдым, Казанда үссәм дә, Казанда яшәсәк тә. Ничәнче гимназия? Ул менә безнең 91 елларда бик күп татар гимназияләре ачылды Казанда, һәм шуларның берсендә мин дә укыдым. Ул 18нче татар гимназиясе иде. Ләкин безнең тагын бер 18нче мәктәп бар. Ул бүтән мәктәп, бу безнең Иделбуй районының 18нче татар гимназиясе булды. Сәнгать мәктәбе бездә шул мәктәптә иде. Шуңа күрә бик җайлы иде, бик рәхәт иде, һәм апам да аннары шушы гимназиядә укыды, башлангыч классларны рус мәктәбендә укыган иде. Инде гимназия без ачылгач, әни икебезне дә шушы гимназиягә укырга бирде. Әлбәттә, тел мәсьәләсендә безнең башлангыч класста гомумән бөтен дәресләр татар телендә иде. Инде әзрәк үсә төшкәч рус телендә дә укыдык, ләкин инде барыбер теге база, татар теле базасы шуннан да килде. Һәм гаиләдә дә әти-әнием дә, Аллага шөкер, бик матур итеп татарча сөйләшәбез. Ике сезнең берендәге апам дисең, Сөмбелсез гаиләдә ике кыз үскәнсез, шулай бит? Әйе. Бик дус, тату мөнәсәбәттә. Ләкин интервьюыңның берсендә син без балачакта апа белән бик дус түгел идек дип язгансың. Бу нәрсә дигән сүз? Сугыша идегезме әллә? Теге сугышып яшәмәсәк тә, талашып, әрләшеп яшәдек дип әйтергә була инде балачакта. Ансыз булмый инде. Бөтен гаиләдә дә шулай булгандыр дип уйлыйм мин. Нормаль хәл. Иң беренче инде эш бүлешә идек. Кем савыт саба җуа, кем идән җуа. Һәм мине яклыйлар иде инде. Барыбер хәзер инде икебез дә хәзер зурлар, олылар. Шуңа күрә ачыктан ачык әйтеп була, чыннан да
мине яклыйлар иде, тәни, мин шундый теге кичкенә генә песи баласы кебек, шундый бик тыйнак идем, мин бик тыңлаучан идем, минем апам әзрәк кичкенә вакытта усалрак иде. Шуңа күрә мине ничектер яклыйлар иде, жәлиләр иде. Һәм апам шуңа үпкәлидер иде. Ләкин менә инде апамның бер 15-16 яшы җиткәч, минем бер 12-13 яшь булганда, без чыннан да апа-сеңел дип бер-беребезне күрә башладык, ярата. Ну, кичкенә вакытта яратканбыздыр инде, бу туганнар бит инде, ләкин кичкенә вакыттан аңлап бетермисең. Инде шушы яшькә җиткәч, без ничектер аңлый башладык. Чыннан да бу тормышта инде бездән дә, шул икебездән дә якынрак кеше юк бу дөньяда. Һәм инде хәтерлим, минем апам теге мәктәптәге дискотекаларга биси иде, мине киендерә иде. Әлбәттә, инде төрле темаларга сөйләшә башлады. Һәм мин серләшә иде. Һәм мин менә йоклаганда төнлә бик куркак идем. Гомумән куркак идем кичкенә вакытта. Һәм караңгыдан курка идем. Һәм гел эссе булсынмы, салкын булсынмы, мин шушылай теге тулысынча одеял астына кирип йоклый идем. Һәм хәзер дә хәтердә, ничек мине апам шушы одеялны өстерәп алайдыр иде. Шулай итеп мине йокларга өйрәтте. Һәм чыннан ул да бит инде ниндидер теге файда булган бит инде. Минем курку хисе теге җиңергән булышты. Һәм әлбәттә теге, ләкин без апам белән бик төрле. Безнең характерлар да ошамаган. Ул теге иҗат мәсьәләсендә дә аңа теге кичкенә вакытта да кызык түгел иде. Ул шулай biz ikimiz de muzika məktəblərini bitirdik, lakin ул аның белән бик үк теге кызыксынмады. Мин инде минем бүтән тормышым мәктәп, сәнгать мәктәбе, иҗат, музыка, театр, бию, җырлау, шуның белән бүтән тормышым шуның белән бәйле иде. Һәм апам әзрәк җитдирәк. Ул шундый төгәл фәннәр ярата иде, физика, химияны ярата иде. Ул инде алга таба да медицина өлкәсендә хәзер дә эшли, медицина университетын битерде. Ләкин шундый төрле булуга карамастан, Аллага шөкер, ничектер безнең туганлык хисе бик көчле. Инде ул әниләрдән киләдер, тәрбиядән киләдер. Һәм хәзер ул минем иң төп терәгем дә, миңа критика бирүче кешем дә, тәнкыйтьчем дә. Ләкин шулай ук әлбәттә миңа һәр вакытта да ярдәм итә ала торган кеше. Мин беләм, нинди генә ситуация булмасын, апам минем бер кашан да мине ул кире какмаячак, һәр вакытта да минем терәгем. Апам да, аның хәзер Аллага шөкер, минем җизнәм дә, аларның ике шул балалары да минем яраткан балалар. Һәм мин аларның гаиләләре белән үземне бик бәхетле хис итәм. Исән сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Сеңдә, синеңчә, ничек хаталар кешене бәхетле итә аламы? Гомумән, хаталар кешегә ни өчен бирелә алар? Һәм нәрсәгә өйрәтә? Шундый бер сүз бар. Кешегә ул җиңә ала торган гына хаталар, сынаулар бирелә дип. Мин аңа ышанам. Һәм әлбәттә хаталарсыз булмый дип әйтәсем килә. Һәм минем дә хаталарым булды, бар. Алга таба да булачак, чөнки без беребез дә идеаль кеше түгел. Хаталарсыз булмый, бөтенсен дә, бөтен яктан да уйлап бетереп булмый. Әлбәттә тырышабыз, инде һәр кеше тырыша. Ләкин мин уйлыйм, хаталар булырга тиеш, алар бары тик безгә файдага гына. Ләкин мин үзем турында әйтәсем килә, мин хаталарны бик авыр кичерәм, бик борчылам. Һәм инде хәл итә ала торган эшем булса, мин аны тизрәк хәл итәсем килә. Һәм ул хатаны закка сузырга яратмыйм мин. Ниндидер проблемаларны, хаталарны хәл итерлек булгач,
тиз арада хәл итәргә булсын. Инде аның теге негатив нәтиҗәсе булса да, ул да буласы булгач булсын дип инде теге сакка сузып йөрисем килми. Кешеләргә килгәндә дә, әгәр дә менә ниндидер конфликт булып чыга икән, мин теге сөйләшмичә йөрергә яратмыйм. Мин үзем беренче шалтырата да алам. Үзем теге гаепле булсам инде бигрәк тә беренче шалтыратам. Гафу да үтенә алам, әгәр дә үзем гаепле булсам. Гомумән шушы проблемаларны озакка сузмыйча гына, чөнки беләм мин барыбер борчылып йөрәчәкмен. Аны тизрәк хәл итәргә уңайлырак. Шулай. Хаталар булса да хәл итерлек булсын. Булмаса да яхшырак. Шулай. Булмасын да иде дә бит. Тормыш булгач була инде, хаталары да әзрәк булсын. Һәм булса да бары тик савап булсын, файдасы булсын, һәр кеше үзенә ниндидер нәтиҗә, дәрес итеп кабул итәргә булсын. Хаталар темасын онытып, артта калдырып, бәхет темасына күчик әле. Бәхетле очрак булганы бармы тормышыңда? Әйтәләр бит кешегә менә тиеш сәгатендә, тиеш урынында булган ул менә бәхетле авыз ул дип әйтәләр. Менә синең шундый бәхетле очрак булганы бармы тормышыңда? Бер тапкыр лотереяда җиңгән идем балачакта. Так. Ул да бәхетле очрак бит. Әлбәттә. Кем беләндер танышу, мәсәлән. Әлбәттә, андый мин гомумән теге язмышка ышанам. Һәм инде Аллаһ Тәгалә язган булса, ул һичшиксез сине табачак, булачак дигән сүзгә ышанам. Һәм андый теге конкретно ниндидер хәзер менә очракны әйтеп үтә алмыйм, ләкин әлбәттә вакыты килеп җитмәсә, булмый инде ул менә. Нихәтле тырышсаң да, нихәтле ул менә очрак, чыннан да очрак, бәхетле очрак. Шундый очраклар бик күп кешенең минемчә тормышта зур үзгәрешләр шундый китерә ала дип әйтәсем килә. Андый очраклар миндә дә булганы бар инде. Мәскәүдә дә мин шулай очраклы рәвештә, хәтта менә бер уйламаган җирдән кемне ниндидер шундый бик миңа зур аннары тормышымда роль уйнаган кешеләрне очраттым мин Мәскәүдә. Алар бөтенесе дә шул очраклы рәвештә. Чөнки мин аны теге эзләп йөрмәдем, үзләре шулай килеп чыкты. Һәм тормышта гомумән бик күп шундый очраклар булды. Аллаһка шөкер, алга таба да булсыннар иде шундый бәхетле очраклар. Амин. Гомумән сиңа Сөмбел бәхетле киләчәк теләп, рәхмәт әйтеп, без синең белән саубуллашабыз. Рәхмәт килгәнең өчен. Рәхмәт, Резидә, бик шундый минемчә ниндидер рәхәт сөйләшү булды синең белән. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Исән сау, бәхетле яшик барыбыз. Амин, рәхмәт. Хозур тубада тагы очрашырга ясына ала берсә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта җырчы, алып баручы Сөмбел Билалова булды. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.